Исәнмесез, ихтибарыгызга сейшәмбе көн вакыйгаларын тәкъдим итәбез. Эфирда хәбәрләр программасы. Студиядә мин Адилә Абраханова. Зәйдә көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Узган шимбәдә оештырылган беренче ярминкәдә иң күп сорау яшелчәгә булган. 3 тонна суган, 8 тонна башка төрле яшелчә һәм бәрәңге, 300 килограммга якын кош ите сатылган. Сату алу рәтләрендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Жер һәм бию белән узган шимбәдә Зәйдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре үз эшен башлады. Энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйдан гөр килеп торды. Рәтләр белән тезелеп киткән авыл хуҗалыгы продукциясенә сайлау мөмкинлеге күп, бәяләре дә кибетнекеннән арзанрак. Җаның теләгән товарның яхшысын сайлап алырга гына кирәк. Галина һәм Геннадий Ишмяновлар Якты күл авылыннан ел сайын ярминкәгә чыгып халыкны сөт продукциясе белән тәэмин итәләр. Быел күпләп тозлы гөмбә, соң өлгерә торган кура җиләге дә алып килгәннәр. Еш киләбез без ярминкәгә, ничә еллар буе инде. Молочка и груздәләр күп җыйдык, җәй көне 100 банка груздә ясаганым, тузлаганым, 60-ын сдавать иттем, менә әле 40-50-се бар сатырга. Озын кышка җитәрлек итеп халык суган кишерен, бәрәңгесен юнәтә. Сатып алучыларга тәкъдим итәрлек сөт, йомыркасы да, балы да, каз үрдәге дә бар. Иткә дә кытлык булмады. Гомумән биредә урын алган рәтләр Зәйдә уңган булган кешеләр яшәвен күрсәтә. Лука в этом году намного меньше, чем обычно. Лук есть, народ приходит, народ нас любит, народ нас знает, поэтому все нормально. Район җитәкчелеге азык-төлек яшелчә бәяләрен, ассортимент төрлелеген күз уңында тота. Будем продолжать каждую субботу. Будет реализовываться продукция наших фермерских хозяйств, наших фермеров. Это и овощи, и мясо, и куры. В принципе, все, что необходимо для населения. По ценам тоже. Цены везде мы просмотрели. Они соответствуют тем требованиям, которые нам выставляет Министерство сельского хозяйства нашей республики. Шунсы игътибарга лаек ярминкәдә быел да волонтерлар әби апаларга булышлык күрсәтте. Мы помогаем пожилым людям, да, потому что все-таки со старостью приходит слабость, и молодое поколение должно помогать им. Һәр елдагыча авыл җирлекләре ярминкәләргә әзерләнеп килә. Бу юлы да сатып алучыларны кайнар чәй һәм тәмле коймаклар белән сыйладылар. Иҗат коллективларының чыгышы бәйрәм рухын тагын да арттырып җибәрде. Һәр шимбә сайын иртәнге сәгать 7-дә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда ярминкәләр эшләячәк. Адилә Абраханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәй басуларында аграрийлар кукуруз һәм рапс уңышын җыюга керештеләр. 4300 гектардан артык мәйданда рапс, кукуруз 3401 гектарда үстерелгән. Соңгысының уңышы быел аеруча мул чыга. Зәй шикәр агрофирмасында кукурузны силоска салу өчен без дә күзәтеп кайттык. Зәй шикәр агрофирмасы кырларында Ягуар комбайны силоска кукуруз ура. Хуҗалыкта бу культураны 800 гектарда үстергәннәр. Биредә кукуруз орлыкка игелә, калганы терлек азыгы өчен салына. Безнең алда куелган задача 500 гектар күләмендә җыеп алырга кукурузны насилос, аннары 300 гектар зернога каралган. Шуңа эш башкарылачак Ягуар 870 маркалы комбайнга. Перевозкада 12 единица хәтле трактор МТЗлар каралган. Урылган кукурузны МТЗ тракторында тәҗрибәле механизатор Сабирҗан Рәхимов ташый. 20 елдан артык ул авыл хуҗалыгында хезмәт куя. Тырма башыннан башлап, көзгә хәтле техникада инде без. Тырманы бетерәбез, чәчүен чәчәбез, синасын алабыз. Кукурузда керештек менә. Кукурузны бетерсәк, Алла бирсә, тынычланабыз инде. Менә погодаларына берсен, техникада батылмасын, үзебез сәламәт булыйк. Район кырларында быел кукуруз яхшы үскән, шәкәне дә мулдан ди белгечләр. Барлык мәйданнарның 1933 гектары силос өчен үстерелде. Алар терлек азыгы буларак базларга салына, 1468 гектардагы кукуруз орлыкка игелгән. Анысын махсус саклау урынына озаталар. Адилә Абраханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Җылы якларда гына үсә торган виноград безнең җирлектә дә үз культурага әйләнде хәзер. Иске Зәй бистәсендә яшәүче Рәшит Юсуповның бакчасында бу җимешнең нинди генә түре юк. 17 ел мавыгу нәтиҗәсендә ул виноградның 20 сортын үстерүгә ирешә. Хәвескер бакчачы безгә дә виноград үстерү тәҗрибәсе, яхшы уңыш алу серләре турында сөйләде. Рәшит Юсуповның зур булмаган бакчасында буш урын юк. 6 суты җирдә ул 20 төр виноград үстерә. 17 ел элек 8 төптән башланган маугу хәзер ел сайын мул уңышы белән сөендерә. Башта 8 төп утырткан идем.
дуслар бердилер деген. Мында бакчага мен айтам, шуны хатлы бәрәңге кирәк турмия. Утыртып куям дагыны, үссен виноград. Аның эше бик күп икән, ул виноградның. Тора-тора күбрәк булды. Аннары үзем ботаклардан үстердем тагын күбәйтеп. Виноград үсентеләре безнең якларда кышны яхшы чыгалар. Соңгы вакытта гына май аенда була торган кыраулар зыян китерә дип акчачы. Кышка бу виноградның 90% киселә. Запас белән икешәрче калдырам. И шуларны нары каплап куям. Агроволокно белән урым. Аннары төрле материал белән каплап куям өстеннән. Виноград үстерү мәшәкатьле ялкаулар эше түгелдер Рәшит Йосыпов. Бу өлкәдә белемен арттырып, көньяк җимешен үрчетү технологияләре белән таныша, аларны тукландыра. Кыш көне дә эше туктамый яңа үсентеләр әзерли. Ел саен ниндидер тәҗрибәләр ясап, уңышны арттыру үстендә эшли. Үтән елларны астагына үсәдер. Быел өстәдә үстердем виноград. 2 сорт монда. Монсы кызылы русский ранний и карасы бер дустан алып кайттым. Ботаклар. Тәҗрибәле бакчачының быел утырткан яңа үсентеләре дә көздә инде җимешләре белән сөендерә. Моны быел утырттым яз көне. Май аенда 12-ме, 15-ме майларда суыклар үткәч. Аннары вот беренче урожай, бу сигнальный урожай дип атала. Бу кадәр виноград уңышыннан компот, кайнатма, шәраб ясыйлар, йөзем итеп тә киптерәләр. Үз бакчаңда үскән сусыл, тәмле исле виноградны кибеттән сатып ала торганы белән чагыштырып булмый шул. Көз җиткәч уңышны күрү хезмәтеңнең бушка китмәвен тою ди ул. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Почтальон эше авыл кешесе өчен кирәкле мөһим хезмәтләрнең берсе. Хатлар, газета, журналлар, пенсия тарату һәммәсе дә почта хезмәткәрләренең кулы аша уза. Моңа өстәп, аларга көнкүреш товарларын сату бурычы да йөкләнгән. Бу хезмәттә иңгәен куеп әниле кызлы эшләүчеләр дә бар. Римма Тюлюганова белән Ирина Арсланова Сәвеле авылы халкына хезмәт күрсәтә. Сәвеле почта бүлекчәсендә хезмәткәрләрнең көне яңа килгән газета журналларны кабул итүдән башлана. Биредә әниле кызлы Римма Тюлюганова белән Ирина Арсланова хезмәт куя. Бүгенге почтаның хәлен бәясе аның бик өстен түгел инде. Хәзерге вакытта почтада эшләргә бик авыр, халык белән аралашырга тоже бик җиңел түгел. Бу эштә шул авыл халкы тота инде, авыл халкы бик сораганга эшлим. Пенсиядә килеш эшлим инде, байтак җиллар 24 ел буена мин шунда эшлим. Сәүләйдә 1000-нән артык халык яши, күбесе вакытлы матбугат алдыра. Хат ташучыларны һәр йортта туганы килгән кебек каршылыйлар. Пенсия килде? Яңгыр, кар, буран дип тормыйлар, газета, журналларны вакытында әбүнәшигә тараталар. Черкасовлар йортында Зәйфуклары район басмасын кадерле кунак кебек көтеп алалар. Газетаны беренче көненнән үк яздыралар. Зәйфукларын күптәннән алабыз. Белмим инде ничә ел чыга, шуннан бирле алабыз. Бер җылда калдырганыбыз юк. Миңа бик ошый, нык интересный. Бүгенге почта хезмәткәрләренең бурычы газета, журнал тарату гына түгел, коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләр, пенсия, төрле пособиеләр өләшү дә аларга йөкләнгән. Булардан тыш халыкка товар тәкъдим итеп сатырга да кирәк әле. 8 елдан артык бу эшләрне Ирина Арсланова башкара. Әлеге хезмәтнең бер авырлыгында күрмим, киресенчә горурланып башкарам ди үзе. Почтаны өләшүнең авырлыгы юк, газетлар өләшәм, квитанциялар өләшәм, халык белән аралашам. Аларга һәр әбүнәши кадерле һәм якын. Әниле кызлы кебек тырыш почта хезмәткәрләре булганда, Сәүле халкы газета, журналларсыз тормас дигән теләктә калабыз. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Әтиләр көне уңайыннан 14 сентябрьдә Энерги стадионында спорт бәйрәме узды. Әтиләр үзләренең уллары белән бер команда булып көчләрен сынаштылар. Җиңүче команда Зәйданын республикада яклаячак. Ярышлар хакында тулырак киләсе видеоязмада булыр. Әтиләр уллары белән бергә эстафетада ярыша. Әтиләр белән көчлерәк тә, җитезрәк тә. Зәйдә спорт тормыш нормасы федераль проекты буенча муниципаль эстафета ярышлары узды. Спортчыларның башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Светлана Ревина сәламләде. Хочу пожелать вам всем удачи. В Заинском муниципальном районе такие соревнования проходят впервые. Надеюсь, мы будем постоянно их проводить. И победитель у нас поедет на республиканский этап «Папа плюс сын».
Ветераннар советы рәисе Алексей Алексеев та әтиләр һәм улларның безнең яклаучыларыбыз булуын билгеләп үтте. От того, как вы соревнуетесь, занимаетесь, зависит не только сила нашей семьи, но и сила нашей страны. И не случайно называется наша Родина-Мать. Ярышларда әтиләр белән бергә 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге малайлар көч сынашты. Айрат Семиголлин улы Артур белән ярышларда былтыр беренче урын яулаган. Быел тагын үз көчләрен сынарга булганнар. Считаем, что это хороший праздник. Каждый мужчина с сыном, я думаю, должен взаимодействовать в таких праздниках. Артем Юлаев исә әти һәм ул спорт чарасының кирәкле булуын ассызыклый. В этом году свободный день, выходной, поэтому такой праздник, День отца, как бы профессиональный практически. Катнашучылар турникта мөмкин кадәр күбрәк тартылырга, баскетбол тубын буҗырага ыргытырга, бергәләп озын скакалка аша сикерергә һәм башка ярышларда үз көчләрен сынарга тиеш иделәр. Сынауларда җиңү өчен әтиләргә һәм улларга көч, тизлек, бердәмлек, үзара ярдәмләшү кирәк булды. Беренче урында әтиле улы Ревеннар, икенчедә Семиголлиннар, өченчедә Савгильдиннар калды. Җиңүче команда исә Зейданын республикада яклаячак. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 1 сентябрьдән газета журналларга 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу башланды. Новый Зей һәм Зей фокларына почта аша язылу бәясе 992 сум 76 тиен. Редакциядән килеп алу шарты белән язылганда газетаның бәясе 600 сумны тәшкил итә. Шуның белән сишәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.